Чиратыбыздан бик гуррланабыз, якташыбыз белән Шәүкәт Хәсән Албик Тимиров белән әйтеп киттеләр. Район мәдәният йортында төп безнең иҗат, мәдәният учагыбыз Шәүкәт ага исемен йөртә. Шулай ук безнең Мингәр авылында әйтеп кителде, аның музее эшләп килә. Һәм инде Шәүкәт ага исемендәге урамнар шул исемне йөртә. Инде районыбыз даны өчен генә түгел, бөтен республикабыз, бөтен татар милләтен таныту өчен, татар телен яктырту өчен, татар сәнгатен, сәхнәсен күрсәтү өчен куйган өлеше белән без барыбыз да дип уйлыйбыз, без горурланабыздыр дип. Ни эшләтергә инде буларда? Ни эшләргә? Берсе генә телевизор карый, икенчесе генә төнлеге карыйлар. Ишмасам укып ялса да белмиләр ишалар. Тфу, ата ялкаулар. Мин бит мәче. Юк, син мәче түгел. Син тышкан. Ә без мәчелә. Әйе, син тышкан. Ә без мәчелә. Юк, мәче мин сине ашарга тиеш. Ашамыйча гына торды. Ишә ашаган диерләр. Әйе, ашамыйча әле. Без сине үзебез ашыйбыз. Хәзер тутагыз да хош. Якында килеп карагыз. Бетерәм мин сезне. Мин каратист. Мин карап куясым мәче. Ләззәт килсен. Onысы шер бикин. Өчегән иш булмасын ишебез.
Yoksa Allah kana yatırmın. Karagızın günü var mı? Yok, maylar kızlar.